Assalamu alaikum, muhterem milletteshler. Исәнмесез, газиз кардәшләр. Тамшылар, тамарчаклар. Ниһаять, кыш буе сәламен җибәреп торды да, яз үзе дә килеп җитте. Иң мөһиме кәефләр дә язгы кояшлы булсын. Без тапшырыбызны башлап җибәрәбез. Авылым иртәсе сәхифәсендә Кукмара районы Байлангар авылының бүгенгесе һәм үткәне белән танышырбыз. Бездә еш кына телефоннан шылтырату дигән сүзләр турында бәхәсләр булып тора. Чынлап та ничек дип әйтергә? Кайсысы дөрес? Нинди сабын кулланырга, үзеңә туры килә торган сабынны ничек сайларга? Алинә Юнысова киңәшләре безгә ярдәм итәр. Бүген без сезнең белән балыктан уха ашып пешерербез. Тапшырыбыз башында гадәттәгечә кунакларыбыз белән танышып китик. Студиябездә психолог Султан Ягатауллина белән ашыгу, ашыкмау хакында сөйләшербез. Сәяхәтче Эльза Нәбиуллина белән дә бик кызыклы әңгәмә көтә. Татарстанның ат казанган артистлары Динә һәм Рфай Латыповлар тапшырыбызның кунаклары булырлар. Кызык дөнья сәхифәсендә чәчәкләр турында кызыклы мәгълүматлар белербез. Безнең җыр иҗат лабораториясе хакында Ильяс Камал белән Гөлназ Газизова бәян итәрләр. Авыл иртәсе сәхифәсе безне бүген Кукмара районының Байлангар авылына дөшә. Авыл Казан ханлыгы чорыннан билгеле. 1530-1540 елларда Бой Тәвәккәл исемле кеше тарафыннан нигезләнгән. Тарихи чыганакларда беренче тапкыр 1678 елдан искә алына. Авылның үткәне һәм бүгенгесе киләсе видеоязмада. Байлангар, Татарстан Республикасының Кукмара районындагы татар авылы. Зур, киң урамнарга бай җирлек. Авылга Казан ханлыгы чорында нигез салынган. Бу урында элек кар урман, ягъни кара урман булган. Күрше иске йорт авылыннан 3 бай малае килеп, агачларны кискәннәр, шунда йортлар төзегәннәр. Алар хөрмәтенә авылга бай угланнар исеме бирелә. Тора-бара авыл Байлангар дип атала башлый. Бүген биредә 220 хуҗалык бар, 712 кеше гомер итә. Яшьләр өчендә, өлкәннәр өчендә чаралар үткәрелеп тора. Нинди генә чара үткәрелсә дә авылыбызда ул җирлек башлыгыбыз белән киңәшеп, ветераннар оешмасы, урта мәктәп коллективы, балалар бакчасы катнашында балалар, яшьләр, өлкәннәр белән бергә уздырыла. Шул рәвешле гырыф-гадәт йолаларыбыз буыннан буынга тапшырыла. Байлангар авылында элек-электән тырыш, һөнәрле халык яши. Итек басу, тимерчелек, мич чыгару, балта остасы һөнәрләре алга киткән. Хатын-кызлар исә чигү, тегү, бәйләү һәм башка кул эшләрен башкаралар. Шуны да әйтергә кирәк, Байлангарның тарихын андагы мәктәптән башка күз аллап булмый. Биредә туган як тарихын чагылдырган музей урнашкан. Бер гасырлык тарихны күп еллар мәктәп җитәкчелеге, укытучылар һәм укучылар бергәләп барлыйлар. Авылның бәйрәмнәренә, гырыф-гадәтләренә тукталсак, алар шактый. Әдәм баласына матди байлык кына түгел, рухи язык та бик кирәк. Без мәдәният хезмәткәрләре моны әле күптән түгел генә үткән Тасыр теленең 100, биек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан үткәрелгән урам бәйрәме көннәрендә дә бик ачык күрдек. Әлеге очрашулар мәдәниятебезне, йолаларыбызны саклауга өнди. Авылда төрле түгәрәкләр эшли, калфаклар, милли бизәкләр белән яулыклар чигәләр, яшь буынга дини тәрбия бирүгә юнәлтелгән чаралар да оештырыла. Шуларның берсе кич утыру. Ак яулыклы әбиләребездә, яшьләребездә килде. Монда уеннар да уйналды, җырлар да җырланды, биюләр дә биеделәр. Иң башта булар шушы кичке уенда, монда урамда тулы халык име. Алар аптырап та киттеләр инде, мондай нәрсә күреш дип уйламаганнар. Булар басып, әйбәтләп, бисмиллаһ әйтеп, укып җибәрделәр. Яшьләрне чакырып, безнең мәдәният йортыбызга аларны өйрәтеп име, алар сөлгеләр шиктеләр, ияннары инде үзләренең яулыкларын шиктеләр, шулай ияннары калфак. Шигеп, менә шуның хәтле үзләре алга таба балаларыбызга аныкларга өйрәтербез әле дип, менә алар безгә рәхмәт әйттеләр. Байлангар авылы үзенең көрәшчеләре белән дә дан тота. Бүгенге көндә авылыбызда Россия чемпионнары, Татарстан чемпионнары яши. Мәктәбебездә инде милли көрәш түгәрәге эшли. Үзебезнең авыл егете Россия чемпионы, Россия состав командасында Гимайтдинов Илсур Илдусович кул астында 20 дистәдән артык бала шагыйрьләрне, алар арасында Россия чемпионнары бар, Татарстан чемпионнары бар. Һәрбер ярышларда катнашалар, уңышлыга ирешәләр. Халыкка ул теләгән хикмәтне табып бирә алсак,
Менә без мәдәният өлкәсендә эшләүчеләрнең иң зур казанышы шушы була инде. Һәр кешегә үзенең төбәге, аның табигаты, кешеләре якын. Туган җир, туган нигездән, туган авылдан башлана. Быйыл елебез Бейік Отан соғышында жеңуінің 75 жылығын билгеләп бітәчәк. Шул уңайдан безнең телеканал яңа проект башлап җибәрә. Сугышта хәлак булган яки хәбәрсез югалган бабайларыгызга, туганнарыгызга хатлар язып, безгә юллый аласыз. Гаиләгезнең бүгенге тормышы, уңышларыгыз, республикабыз казанышлары, җиңүнең әһәмияте хакында язарга, батырларга рәхмәт сүзләрегезне җиткерергә мөмкин. Хатларны кәгазьгә язып та электрон рәвештә дә юллый аласыз. Безнең адрес индексыбыз 420095, Казан шәһәре Шамил Усманов урамы 9-нчы йорт ТНВ. Конверт тышына җиңүнең 75 еллыгына дип өстәргә онытмагыз. Электрон хатларыгызны исә латин хәрефләре белән 9 май әйләнгеч А tv.tnv.ru адресына җибәрегез. Тапшырыбызны алга таба дәвам итәбез. Бейік Ватан сугышы елларында ук 11 яшеннән колхозда эшли башласа да, бүген аның күкрәгендә орден медальләр дә, башкалар кебек мактаулы исемнәре дә юк. Ләкин аның яраткан хезмәте, бала оныклары, бихисап күп дуслары бар һәм күңелендә кешеләрне ярату хисләре яши. Ул һәр туган яңа көнгә сөйнеп, тирә-юньдәгеләргә булышудан, аларга кирәк булудан ям табып яши. Сүзебез Ульяновск шәһәрендә гомер итүче хезмәт ветераны 90 яшьлек Мәсум ага Шихапов турында бара. Әле кичә генә 90 яшын тутырган Мәсум абый без килгәндә өй каршындагы машинасын караштырып, заправка китәргә җыенып йөри иде. Яшьләрчә җитез генә 20 еллык Жигулиена кереп утырды да шәһәр урамнары буйлап китеп тә барды. Поехали. Җаен туры китереп, абзыйның күңелен төшермәслек итеп кенә күзләр ничек соң дип сорыйм. Үзем минем отличный митингне дә йөри алам. 11 яшендә руль артына утырган Мәсум ага Чүпрәле районы Иске Задур авылында дөньяга килә. Үсмер вакыты сугыш чорына туры килгәнлектән, ул хезмәт арбасына да бик иртә җигелә. Машиналар аның тормыш юлдашына әверелә. İşte bu benim pravurukam. Вот. Bu olmasa ben bir nesede bir keçede sırrı almayayım. Потому что bunun bilen oturbada gitirem, bitengede varam, bütün işimi işlep duram, ikiregime de varam. Sarıklarda dürtlerini koyup katam. Bagajnıgına. Яшы 90 узса да ветеран дистәләгән сарык, кәҗә асрый. Аларга салам пишәнен дә үзе әзерли. Bu biteni suyağı boyundan saptım üzüm, anı kiptirdim. Bunlar keseler aşarga. Аңа карап торасың да гаҗәп каласың. 50 килограммлы капчыкларны, зур-зур пишән салам тюкларын бер үзе кирпечләр аткан сыман күчереп кенә тора. Балтуар көре булып үссен өчен терлекләренә икмәк заводларыннан сатылмаган ипиләрне алып ашата. Kilosu 5 сум. Вот. Бена bu выгодно. Аларны тапа башатам мен. А то изеретip kana суга салам да изеретip бирәм. Әпәй бик каты крейте. Үнгән Geçmenlerge karanlıqlarga karı выгодно. Шәһәр уртасында торса да Мәсум ага корбанга чалырга дип сарыклар асрый. Байтагын бәйрәм көннәрендә ялгыз әби бабайларга садака итеп тә тарата. Үзем салып, укып, салып, ясап бирәм мен моны. Tapap бирәм аларга. Ömür boyu kişiye buluştu ol. Даже kim Pakmir'dan kile, min kişimini bırıp yebergenim yoktur. Oldur, nujallıdır, oldur, ölüp kiledir, tirilsindir. Bir kaçından kişinin kiri bırganı yok ol. Şu kadar merhabalı kişi ol. Bizim Mesum abi gibi gizgilikli kişi, ulyanda değil, bir koyada tabalmıyorsun. Şu kimine kilmesin, hani atamız öldü, biz kaldık yetim diyen şekilde. Hele şunun karşısına düştük. Ol bizi barımızdan karşı aldı. Моннан 15 ел элек Мәсум ага үзе дә 50 елдан артык гомер иткән хатынын соңгы юлга заткан. Балалары белән киңәшләшеп, Флюрапа белән яңа никах укталар. Миңа үземнең двоюродный сестрам табып бирде, аның братының хатыны. Бик оңай булды, яхшы булды. Бабай минем яхшы. Даже рады, что это янда кеше бармытым. Ну, вот так вот. Хәзер инде 15 ел торалар инде. Бер-берсен карыйлар, и мы спокойно как-то, что это янда кеше бар. Гаҗәп калмалы, 90 ел яшәп, Мәсум ага бер генә тапкырда ширләп урын өстенә ятмадым ди. Минем сахар юк, дерегим кай икәнне белмим, давленде юк. Вот. Мелышлар була, аларны мен ишкә санам, таблетка капканым юк. 90 яшендә. Мунчаны шәп табына, әле 90 яшендә, аркасы пешкин табына.
Ол яғы була. Мен идәндәгенә утырам, мен алай тегел. Ит ашый, лапша, ши, макарон, чөп пешер. Майынды ашый. Сливочный майын ашый, катык сет визер. Ит майлын ашый, ол барсыда полезны анарға. Холестерин қорқатмай? Yok, холестерин yok. Ана изанызда айтып тұрабыз, бірінде холестерин, бір нәрсесі yok. Изге күңелле кешеләргә ярдәмчел Мәсум ага бүген бала аныклары өчен сөенеп, аларга да булышып яши әле. 4 бала үстердім мен, 4 дамы, 4. Малайым кетті 50 yaşında вафат болды. Қазір менің 9 внугым, 12 правнугым, 8 келінім, 7 күйеуім. Біз почти 40 кіші. Әлі де қазірда bütün bizge gül buluşu. Atey bizniki, әлі de nuklarımızga. Aksa da bire bir tek. Bulay da bire. Бик әтәйгә зур рәхмәт прям. Мәсум аганың 90 яшьлегенә багышлап уздырылган Корбан ашы мәҗлесендә дә нәселнең яшьрәк буыннары кем әйтмешли мич артында йортның икенче бүлмәсендә утырдылар. Гомер буе бу хисап изге гамәлләр кылып, дистәләгән мохтаҗларга ярдәм итеп яшәгән Мәсум аганың да башкармый калган бер эше бар икән. Мен тагын үкенетим калды, күпер сала алмадым. Күпер, юл жасаттым. Кабырдан туттырдым, мәтә саттым. Көпір ясай алмадым, бір үтенетім қалды көпір ясарға. Күй қазадық ауылда, иптәшім білен. Көпір салырға есебім бар еді, ақса етмеді. Ветеран 60 яшында лайыклы ялға шығуға намазға басқан. Бір кінде қалырған жоқ. Намазның севабы, пері үтір намаз. Біз кеткенде бу ил агасы Мәсум абый безне кабат 10 елдан 100 еллык юбилейына чакырып саубулашып калды. Амин, очрашырга насип булсын. Музей дегеш картиналар галереясы, тарихи әйберләр күз алдына килә. Дөньяда гадәти булмаган музейлар да бар. Мәсәлән, Алманияда Ялган музее, Нью-Йоркта Шуплек музее, Төркиядә исә Чәчләр музее бар. Без үз чиратыбызда хәзер беренче карашка гади, ләкин ихлас ниятләре белән ачылган, яшь буын өчен мөһим мәгълүматлар чыганага булган музей белән танышырга чакырабыз. Юлыбыз Асинованың татар гимназиясенә. 1975 елда Асинова гимназиясы ачыла. Директор итеп Медхат Гайсин белгеләнгән. Ачылганнан алып бүгенге көнгә кадәр биредә 8 җитәкче эшли. Әлеге династия тарихы музей диварларында күренекле урынны биләп тора. Ул ялга киткәч, гимназия директор булып, Альчин Валентин Александрович эшли. Бу елларда укучылар саны күбәя, уку 2 сменада барыла. 1986 елда гимназияда директор булып Купилов Эдуард Вандамарович эшли. 25 ел эш дәверендә гимназияның үз йөзе, үз традициялары барлыкка килгән. Ул талантлы педагоглары, сәләтле укучылары белән горурлана ала. Горурланмый мөмкин түгел. Ата-бабаңнан калган мирасны биредә саклап, киләчәккә яшь буынга җиткерү күп нәрсәне сөйли ала. Музейларга килеп керү вакыт машинасында сәяхәт итү белән бер. Андагы мөхит, җиһазлар берникадәр мизгелгә генә булса да шушы чорга кайтарасыман. Элеккеге татар йорты. Казан татарлары buradan салынган авашиләрдә яшәгәннәр. Махсус тукыма чаршау икегә бүлгән. Чаршауның бер ягы ирләр ягы дип йөрткәннәр. Анда хуҗаның урыны булган. Ул монда һөнәрчелек эшләрен башкарган. Шулай ук монда ял итү өчен, кунаклар кабул итү өчен урын булган. Йортның бер ягына икенче ягына сәке ясалган. Ул йоклау ашау ял итү урыны булып та хезмәт иткән. Чаршауның икенче ягы хатын-кызлар бүлеме кухня буларак хезмәт иткән. Хатын-кызлар йонерләгән, шигү тегү белән шөгыльләнгән. Һәр мөселман йортында шамаил булган. Татар йортының тагы бер бизәге, хатын-кызның аерылгысыз атрибуты, аның серләрен саклаган сандык. Сандык сүзе гарәп теленнән алынган. Ул киемнәр, көнкүреш әйберләрен саклау өчен махсус тартма дигән төшенчә белдерә. Аны ясау өчен имән, юкә, каен агачларыннан ясалган яссы такталар файдаланганнар. Һәр йортта яшел яисә кызыл сандык торган. Бай тормышлы татар гаиләләрендә сандыклар берничә булган һәм аларның берсенә икенчесен куйганнар. Татар халкының хәзинәләре бик күп булган. Шушы байлыкны саклап килүче музейлар ишәеп, озын гомерле булса иде. Ул укыта да, нәни кызын да тәрбияли, радиода тамашачыларга татар теле дәресләрен алып бара. Ә без аны бүген сәяхәтче буларак чакырдык. Студиябызда конакта Эльза Нәбиуллина. Эльза, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле иртә. Без инде сезне сәяхәтче буларак таныштырдык. Һәм инде әңгәмәбез башында санап китсәк иде, кайларда булганыгыз бар сезнең?
Ой. Мұның үшін бір тапшыруға жетме демек, әйме? Көп иллерде. Мен айта алам... Қойсылар есте қалды айыру шалайса, шулайрақ бейік сұрауны? Мен айта алам, дүнияның 7 қызғасы бар бетіне, шының 5-сінде болдым. Демек, тағын 2-сінде боласы қалды. Күнияқ Америка хам Антарктидада. Ләкин Антарктидада қайдыға түгілді бейтелер оға елеймі? Әйе. Саяхатларға ғұммен нәрсе айтарды, Эльза, сізді? Саяхатларға дүнияны көбірек білерге, яңа шышлар ясарға, яңа кішілер, яңа мәдениеттер білен танышырға, шундай тілек етерді. Бұл бейтелі мадды шығынларда тәләп ете? Қар уақытта түгіл, біздің бетінде біз үйімізде ешсекте, ғыммен біздің тұрмышыбыз бұл мәдди шығынлар тәләп ете, шолай беті ашыйбыз. Ерейбіз, транспорт қоланабыз. Кейінәбіз. Қой бір шақта мен санап қарағаным бар. Саяхат еткенде қой шақта экономия да көбірек бұл әлі. Мәселен, күнділік ішке ерге қарағанда. Çünkü bizning men ayta olmayman bizning 100% sayohatlari biz alар бюджет деп шулай деп әйткәч кешеләр күз алдына китерә инде менә біз қойдыранда қырда палаткада макарон ашап файтып ятабыз дип уйлый инде кеше менә экономиялы сәяхәттә безгә юк сәяхәтләр төрле теге безгә шундый үзегез әйтмешле пассив шундый сәяхәтләрдә сәяхәтләргә дә барганыбыз бар актив тауларга сәяхәт шундый сәяхәтләрдә йөргәнбез бар менә минем үземнең хыялым ул җәяүле сәяхәт ясап карау Швейцариядә булганыгыз бармы? Болганым бар. Анда чынлап та менә теге фотосурәтләрдәге нәкъ шулай. Менә Америкада да шулай ук. Мин мәсәлән иң беренче чит илгә сәяхәтем ул минем 19 яшьтә Америкага иде. Һәм мин дөресен әйткәндә бик каты шок каттым. Менә сурәттәге һәм фотолардагы, видеолардагы күрсәтелгән дөнья ул чын барлык. Бездә бит ничек гадәттә, без мәсәлән матур җириңне төшергәннәрдер инде. Чөнки менә безнең сериалларны карасак та анда каяндыр килгән шундый татарча сөйләшүче кешеләр, шундый шәп машиналарда, шәп фатирларда яшиләр. Шун барлыктан ерак. Ә монда менә мин үземне чынлап та шундый бер кинода итеп хис иттем. Бу менә сәяхәтләргә йөрү, менә бу ачышлар ясау кирәк. Ләкин табигатыбызга килсәк, безнең табигатта берсеннән дә ким түгел. Иң матур табигат бездә. Кайдагына чит илдә булсаң да, авылда инде анда җан җылысы, ансын әйтәсе дә юк. Ләкин әлеге табигатны күрә белергә кирәк. Тоя белергә кирәк. Мин әйтә алмыйм, авылда дип әйтәсез бит, сез кайтып авылга, урманга чыгып, кошлар сайравын тыңлап, менә шушы маршрут буенча хәзер үтәм дә саф һавамны сулыйм да дип, яки термос алып, анда чәй эчеп утыру бик сирәк инде без һаман да нәрсәләр эшләргә тырышабыз. Һәм теге потребительский безнең шундый табигатькә карата без аны кулланырга телибез. Кулланырга телибез. Менә ул дөрестән дә сәяхәтләр безнең офыкларыбызны да киңәйтә һәм безнең аңыбызны да үстерә. Безне төрле мәдәниятләр белән таныштыра. Безгә башкаларга карата рәхимлерәк, шәфкатьлерәк булырга да өйрәтә әле. Дөньяны яратырга өйрәтә. Бездә кешеләр, безне менә бер планета берләштерә. Менә шундый идеялар инде. Америкада әйбәт кешеләр яшиләрме? Үзең нинди кешеләр дә сиңа шундый? Алтын кагыйдә. Көзгедән әйләнеп кайткан кебек сиңа да әйләнеп кайта. Эльза, яшь кешенең сәяхәтләргә тартылуы, омтылуы табигый әлбәттә. Ә менә сез яшь ана буларак кечкенә бала белән дә сәяхәт итәсез бит әле. Бөтен кеше дә моңа җөрьәт итә алмый. Мәсәлән, мин үзем кечкенә бала белән чыгып китә алмыйм. Әгәр дә сез кечкенә балага кадәр актив сәяхәт иткән булсагыз, бу сезнең өчен тәҗрибәдән тора әле ул. Бу тәҗрибәдән дә тора һәм үзегезнең мөнәсәбәттән, үзегезнең менә аңдагы әзерлектән. Безнең бит гадәттә кешеләр ниндидер бәла килгәнче үк аны юрап куялар. Шулай булыр, менә авырса, нитсә, авыртып китсә, ой бармыйм. Менә тиҗә шәһәрдә. Бәлки син ул юлда бернинди авыртулар да булмас. Ниндидер проблеманы хәл итәргә кирәк. Менә ул бар икән, ул вакытта гына. Алдан уйлап аны уйлап табырга кирәкме кыенлыклар. Менә дөресен әйткәндә, юлда юл безнең хадистә дә әйтелгән бит инде, сәяхәт итәргә кирәк дигән шундый мәгънәдәге сүзләр бар. Хәрәкәт ул киресенчә сәяхәт ул бәрәкәт китерә. Сез юлларының ачыла, әле әйтәләр бит әле сәяхәт иткән кешенең дуасы кабул була дип. Юл кешесенең дуасы кабул була диләр. Шуңа күрә ул менә шундый бер бәрәкәтле состояние дип әйтик инде, шундый бер торыш. Балагызга ничә ай иде сәяхәткә чыгып киткәндә? Без туганнан ук сәяхәт итә башладык, ләкин кичкенә араларга. Иң ерак менә 40 көн тулмаган югай без Актанышка барып килдек, шундый проверка. Бу иң беренче сынау булган инде. Анда безнең ерак түгел теге башкорт ниләре башлана бит, территориялары башлана. Ә инде
ерагырак араларга, Татарстанны урап чыктык инде ул елны бала туган вакытта. Ерак арага бер яшьтә. Biz Kafkazga bardıq. Sizni тыңлап торсам, бездә алайса бала туу белән сәяхәт иткәнбез инде. Инде? 40 көнлек чагында Әгерҗегә кайттык. Әгерҗе бездән бик шактый ерак. Сәяхәт булып чыга. Эльзамны гомумән әйтсәк, тамашачыларыбызга, сәяхәт итәргә теләүчеләргә, моңарчы бер кайда сәяхәт итмәгән кешеләргә төп эш кагыйдә. Кыскамы, озынмы менә? Беренчедән чыгып китәргә. Беренче кагыйдә. Мен әйтәләр дә лайфхаклар аларында язып утыралар да 10 ел буе өйләрендә бәхетле утыралар шул лайфхаклар белән. Чыгып китәргә кирәк. Яңалыкларга әзер ашык булырга кирәк. Бу нормаль. Менә бу шулай икән, бу нормаль. Бу нормаль, менә ашык булырга кирәк. Ягъни каршылыкларында шундый уңайлыгына, җайлыгына кабул итәргә кирәк. Чөнки һәрбер каршылыкларның аның уңайга хәләт килеп чыга. Безнең хәтта теге юлда булганда нинди генә хәлләргә очраган булмады. Безгә инде менә ниндидер хәл очрады ди, ирем белән инде безгә кызык. Бу ничек төгәлләнер микән? Барыбер бит мине каядыр бүген җоклыячакмын. Менә аннан соң шундый хәләт инде, ул кызык кына инде хәзер шундый. Чөнки күп булды. Юлда да менә хәзер аны сөйләп бетергә вакыт юк инде анда. Әйттегез бит инде макарон ашап утырдыгыз палатка. Юк, макарон ашап утырган булмады палаткада. Менә мәсәлән Алтай тауларына барганда бер көтү отка без юлыктык инде, бәрелдек диергә була. Ләкин аның да хәерле бер ние булды. Азагы булды. Яки менә без бер сөйләгән инде без тапшыруда да Исландиягә барган идек, очтык. Ләкин без Латвиядән очтык, чөнки анда билетлар уңай иде Ригадан. Ләкин Ригага ул без машина белән бардык Казаннан. 1600 километр шамасы инде. Бала бар иде ул вакытта. Ул вакытта бала юк иде. И без өйдән чыгып киттек. Инде менә 100 километр үткәч тә бер үлгән юл өстендә яткан кабан дуңгызы ята. Шуның өстеннән үтеп китеп, менә машина инде анда. Бик авыр начар хәләттә, ләкин без барыбер барып җиттек. Ансы инде киләсе. Кемдер моны бәлки начарга кирәк, безгә барырга кирәк. Бу беләсезме, алай кирәкми бер кашанда алай уйларга. Начарга юрарга кирәк. Начарга юрарга кирәкми. Булай бар микән? Сез бит инде журналистлар бигрәк тә шулай бу яктан кертмиләр икән, икенче яктан кереп карарга. Менә тормышта да шулай. Безнең өченче кагыйдә булдымы ул? Мин аны ишетми калдым. Беренче димәк, хәрәкәт итәргә, чыгып китәргә башларга кирәк. Яңалыклардан куркмаска. Яңалыклардан куркмаска. Һәм өченчесе нәрсә әйтик микән? Кесән калын булу кирәк. Актив булырга, актив булырга кирәк. Актив куркмаска, Кесән актив булу кирәк дим. Кесә калу бу мөһим түгел. Менә кемдер ышанмыйча тыңлап утыра безне. Менә Чөнки кесә калында булмаска. Юк, инде акча кирәк, акча кирәкми. Безне бит менә электән дә сук байлар дип йөрткәннәр, теге йөрүчеләрне, яки юлчылар, дәрвишләр дип тә йөртәләр бит инде безнең менә ул булган. Мин уйламыйм теге гомергә безнең бөтен халыкның да кесә тулы акча һәм ул җыябыга сәяхәткә китте. Юк. Эльза, миңа калса сезгә киләчәктә менә бу сәяхәтләрегездән видео тапшырулар әзерләп барырга кирәк. Татар телендә иң беренче шул кадәр уңышлы проект булачак ул. Рәхмәт фикерегез өчен. Бәлки киләчәктә тормышка ашырырсыз. Бәлки. Төрле илләргә сәяхәт иткәнсез, Эльза. Кайсы илнең кухнясын аеруча үз итәсез? Төркия кухнясы һәм Урта диңгез кухнясын мин бик яратам. Уха яратасызмы? Гомумән уха пешерәләрме Россиядән башка илләрдә? Балыкны бик күп Норвегиядә ашыйлар. Төрле хәләттә. Һәм ашта пешерәләр димәк аннан. Менә төрле формада. Һәм шул исәптән ашта без үзебез балык тотып пешергәник шулай кырда. Димәк, ашы устасы Резидә ханым Хөсәенованың рецепты сезгә шулай ярап куяр. Алда тәмле булсын сәхифәсе. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без сезнең белән зәңгәр экраннар янында тагын бер тәмле ризык әзерләрбез, Алла бирсә. Ул инде менә күргәнегезчә балык тора. Без инде балыктан уха ашып пешерербез. Аңа без сыр да истәрбез. Ухага инде безнең бәрәңге, кишер суган, лавр яфрагы, сыр кыздырыр өчен инде менә атланмай алдым. Һәм инде судак балыгы. Судак балыгын алдан чистартып, юып әзерләп куйдык. Суны инде мин шулпаны алдан менә күргәнегезчә минем шулпам кайнап тора. Шулпа инде су. Хәзер инде без аңа кисеп балыкны салабыз. Хәзер инде яшелчәләрне әзерлибез. Табага
атланмай салып җибәрәбез. Суганны да шулай шакмаклап турыйбыз һәм кишер янына салып бергә кыздырабыз. Шулай суын атырсын әле. Һәм инде шулпабызны сізәбіз. Шулпабызға хәзер шулай бәрәңгебезне шакмаклап, турап салабыз. Шулай бәрәңгебез пешкән арада без инде итне турый әле. Балык итен. Менә безнең бәрәңгебез пешеп чыкты. Хәзер инде тоз истибез. Ике дәнә лавр яфрагы истәп җибәрәбез. Тиелгән кара борыш сибәбез. Һәм инде әзер балыгыбызны салабыз. Һәм инде шундый плавленный сыр салабыз. Хөрмәтле тамашачылар, безнең ашыбыз әзерләнеп пешеп җитте. Хәзер инде без аңа монда ук яшел суганнарыбызны салып җибәрик әле. Менә Субханалла. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ашыбызны табынга чыгарабыз. Тагын яшел. Менә хөрмәтле тамашачылар, балык ашыбыз әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын, шундый тәмле ризыклар пешереп, яшәргә Ходай Тәгалә насыйп итсен. Соңгы вакытта кир сабыны бик популяр. Элек-электән бу сабын бактерияларны бетерүче буларак кулланылган. Чыннан да кир сабыны бактерияларны бик әйбәт бетерә. Шуңа күрә дә үткән гасырда аны йорт хайваннарын юганда кулланганнар. Ә менә кеше өчен бактерияларны бетерә торган сабын белән еш юыну файдага түгел икән. Бүген нинди генә көнкүреш товарлары сатылмый. Кир юу порошогының да ничә төре бар. Шуңа да карамастан гади хуҗалык һәм дигез сабыны актуальлеген югалтмый. Моның сыры нидә соң? Хуҗалык сабынының халык телендә аны кир сабыны диләр, җитештерелә башлаганнан бирле составы үзгәрмәгән. Кислоталы кушылмаларның югары концентрациясе юучы матдәнең төп аермасы булып тора. Май кислоталарының күләме гадәттә сабынның тышчасында билгеләнә. Хуҗалык сабыны нигездә кир юу, төрле өстлекләрне чистарту өчен кулланыла. Кайбер авырулар белән көрәштә дә ул шактый ук нәтиҗәле. Әмма кулланганда еш кына аллергия китереп чыгарырга, тире япмасын киптерергә мөмкин. Кайын дигете дәвалау үзлекләре булган уникаль продукт. Шуңа күрә аны күбрәк медицина, матурлык өлкәсендә кулланалар. Дигет сабыны акне, псориаз, тән тиресе авырулары булганда ярдәм итә. Нинди сабынны алырга дигән сорауга төгәл җавап биреп булмый. Аларның һәр кайсы үзенчә яхшы. Шуңа күрә туры килә торган сабынны сайлау аны ни өчен куллануыгызга бәйле булачак. Шулай итеп, гигиена һәм дәвалау, авыруларны профилактикалау өчен дигет сабыны яхшырак туры килә. Кир сабыны исә хуҗалык эшләрендә бик нык ярдәм итә. Өйне тәртиптә тоту баштагы фикерләрне дә тәртипкә китерергә ярдәм итә икән. Ягъни башта буталчылык башланса, кичекмәстән өйне баштан аяк җыештырырга кирәк. Нәкъ шулай. Аш бүлмәсенең һәр вакыт чиста булуы мөһим. Моның өчен гади кагыйдәләр дә бар.
Бүген минем сезнең өчен аш бүлмәсен тәртиптә тотыр өчен берничә кагыйдә әйтеп китәсем килә. Без хатын-кызлар инде күп вакытыбызны аш бүлмәсендә уздырабыз. Һәм шуңа күрә аш бүлмәсенең уңайлы, матур булуы бик мөһим. Беренче итеп, без кирәкмәгән әйберләрдән арынырга тиеш. Бер яктан караганда, безгә бар әйбер дә кирәк кебек тоелса да, безнең шкафларыбызда кирәкмәгән көндәлек техникалары, савыт-саба кулланмый торган өелеп торадыр. Аларны барысыннан арынсагыз, шкафларыгыз да, күңелегез дә җиңеләеп китәр һәм тәртип урнашыр. Уңайлык һәм якынлык принципы. Без бик сирәк куллана торган савытларны өстәге полкаларга куйдык, ә инде көндәлек чынаякларны һәм савытларны бу шкафка, оска, кул югыч янына куйдык. Икенче принцип – тәртип саклау принципы. Бу инде, мәсәлән, чәнечкеләрне аерым, кулакларны аерым һәм пычакларны аерым саклау. Мисалында күрсәтеп китәсем килә. Киләсе принцип – кайда кулланабыз, шунда саклыйбыз принципы. Мәсәлән, без ашарга пешергәндә куллана торган соуслар, майлар, туз һәм башка тәмләткечләр плитә янында бик якын булырга тиеш һәм сез ашарга пешергәндә аларны эзләп кайдадыр еракка йөрергә тиеш түгелсез. Тагын бер принцип – киңлекне дөрес куллану принципы. Мәсәлән, без бу шкафта өстәмә киштә кулландык һәм шуның аркасында без урынны максималь кулландык, аның астына да әйберләр куйдык һәм өстенә чынаяклар да төзеп куйдык. Аш бүлмәсендә без агачтан, катыргыдан һәм пластиктан төрле органайзерлар куллана алабыз. Мәсәлән, көндәлек аптеканы оештырдык һәм барлык даруларны бер тортмага салдык. Соңгы пункт – маркировка яки билге кую. Мәсәлән, бу шкафтагы ярмаларга һәм тәмләткечләргә без билге тамгасын салдык. Бу кирәк әйбер. Чөнки бу тиз вакыт аралыгында әйберне табу һәм үз урынына кую гадәтен барлыкка китерә. Гомерне ашыктырабыз бугай. Атларны куабыз шикелле. Ашыгаргамы, әллә ашыкмаскамы? Бу хакта кунагыбыз психолог Сылтания ханым Гатауллина белән сөйләшербез. Сылтания апа, исәнмесез? Исәнмесез. Әйдәгез әле әкрен генә сөйләшеп алыйк бу темага. Син Ильяс Әлдәмештән Әлмәндәрдәге, Әлмәндәрнең улы кебек сөйләшә башлады хәзер. Ләкин хәзерге заманда Сылтания апа барыбыз да ашыгабыз кебек. Менә урамга чыксаң, бөтен кеше ашыга, дөньяны күрми, тирә-якны күрми, бер-берсе белән исәнләшми, я транспортка соңга кала, соңга калмаса да анда инде ниндидер менә ашыгу ритмы салынган кебек кешегә. Сез үзегез психолог буларак нинди бәя бирәсез? Ашыкмыйча гына ашыгырга кирәк бу тормышта. Ашыкмыйча гына яши белергә кирәк. Ашыкмау дигән сүз бик акырын эшләү түгел инде ул. Планлаштырып, алга таба барырга дигән сүз. Беләсезме, ни өчен безгә вакыт җитми? Күбрәк хәзер без стел артында иртәнге ашны ашаганда да телефон белән утыручылар күп. Шулай бит. Менә мин бүген бу тапшыруга килгәндә, мин гел транспортта йөрим үзем инде, шәһәр транспортында. Һәрбер кеше транспортта як-ягына каранып барганчы, тәрәзәдән я булмаса кайны, алар телефонда. Алар үзләренең килеп җиткәннәрен дә белми, остановка теге тукталышында үзеп китергә мөмкин. Шундый нәрсәләр күзәтелә хәзерге вакытта. Кинәт кенә берәрсеннән хәзер нинди ел фасылы дип сорасаң, нәрсә дип җавап бирерләр иде икән? Мин сүзегезне нәрсәгә барганны аңламыйм. Алар шулай итеп вакытны вакыт үтә дибез тизрәк. Без бит шуны вакыт җитми. Әйе, вакытның кадерен белмибез, ни өчендер тукталып бер мизгелгә искә карап алырга кирәк. Без өйрәнгән бит инде аска карап йөгерәбез. Эш, һәм инде балалар, кемнең балалары бар, вакытны җиткерә алмыйбыз. Менә мин әле хәтерлим, мәрхүм әниемнең әйткәнен, Алла бигрәк үтә бу вакыт дип. Безгә ул вакытта тиз түгел иде, чөнки без әле мәктәптә укый идек. Мәктәп укучыларына әле дә шулай. Алар вакытны үткәрә алмыйлар, аларның вакытлары азрак үтә, акрынрак. Ә менә яшь барган саен эшләптер гомерне ашыктырабызмы шунда без вакыт җитми дибез. Вакыт бер караганда вакытның җитмәве, вакытның тиз үтүе бик әйбәт. Әгәр дә без урын өстендә ятып, Алла сакласын, авырту халәтендә булсак,
ул вакытта вакытның үтүе авыр булыр иде. Әле без Аллага шөкер дип куанып эшләргә тиеш, йөгерергә тиеш, эшләргә тиеш. Менә бу ничек үтеп вакытны җиткерергә дигәндә, бер юлы бөтен эшкә тотынырга кирәкмәс. Бездә бит хәзер шундый нәрсә бар, акча эшләргә кирәк, акча кирәк, акча кирәк, акча кирәк. Күбрәк безнең материаль халәткә килеп калды. Акчаны эшләп бетереп булмый, ә гомерне кыскартабыз шуның белән. Шуның өчен менә ул максат куя белергә кирәк. Максат куеп, аның ысуллары, ничә этаптан тора ул безнең, кайчан аңа җитәргә, бәлки аңа срок куярга ярамый диләр, ансы кирәкми. Максат куеп, акрын гына барырга кирәк. Ашыккан җитми, буйырган җитә ди. Ашыгып кеше килдерүдә бар. Андый мәкалләрдә бар бит. Ашыкма кешене килдермә дип, ашыккан ашка пешкән. Шундай әйтемнәр дә бар. Шуның өчен бераз гына булса да тукталып, һәм дә безнең хәзерге вакытта туганнар белән җыелышып аралашкан да юк. Җыелышып аралашу хәзер WhatsApp'та. Төркемнәрдә туганнар төркемендә язышып аласың да, булды туганнарны хәбәр бер утырып сөйләшү, ул бит үзе бер гомер. Әлбәттә. Бер гомер. Очрашабыз кайчан? Туган көндә, юбилей булса, һәм дә инде кеше үлгәндә. Менә бу вакытта очрашабыз да уйлыйбыз, элегрәк очрашкан булсак, вакытны кире кайтарып булмый, шуның өчен вакытны бүген яшәп калырга кирәк. Хәзерге вакытта тәмен белергә, ямен белергә, акча куып кына түгел, бәлки үзеңнең эчке халәтеңне тыңлап яшәргә өйрәнергә кирәк. Ритм. Без бит әле соң ятабыз. Һәм дә инде иртә белән торырга кирәк. Шуның өчен режим булырга тиеш. Вакытында ятып, вакытында торып. Шуларны эшләгәндә генә, миңа калса инде һәрбер мизгелнең кадерен белеп яшәгәндә генә, миңа калса сау-сәламәт булып, гомерне менә һәрбер мизгелен тыеп күреп яшәргә кирәк. Ә без кышның ничек үткәнен дә сизми калабыз. Язда килеп җиткән, яз үтә, җәйдә килеп җиткән, отпускны көтәбез, отпускадан соң эшкә чыгабыз да яңа елны көтә башлыйбыз. Ни өчендер ашыктырабыз. Һаман сайын ашыктырабыз. Көтәбез без, алга йөгерәбез. Ә бүгенге көн белән яшәп калырга кирәк. Бүген шулай да менә тискәре якларын аңладык, ашыгуның уңай яклары бармы икән? Ашыгуның уңай яклары миңа калса бик кирәк булганда, иң мөһим булганда ашыгырга кирәк. Ә инде менә мин үзем шәхсән сыңа калдым автобусга, име? Аны калам инде, минем исем китми аңа. Аның артыннан буш автобус килә. Шулай килә дә ул. Кирәкми ашыгырга бу тормышта. Ул бит бар акрын кешеләр, ансаның темперамент. Аларны сез бер ничек тә үзгәртә алмыйсыз. Үзгәртеп булмый шул. Бар холериклар, Үзгәртеп булмый шул аларны бер ничек тә. Холериклар бар. Аларны сез бер ничек үзгәртә алмыйсыз. Алар гел кызу булачак. Шуның өчен инде һәр кешенең үз ритмы бу тормышта. Һәр кеше үз ритмы белән яшәргә тырыша. Ашыгу кай вакытта кирәк, сыңа калмас өчен. Ә без бит әле ниндидер заказлар үтәйбез. Эштән китеп булмый. Вакытында үтә. Эштән соң калып эшлибез. Өйгә алып кайтабыз эшне. Иң дөресе, дөрес итеп эшләгәндә, үзеңне яратканда, эштәге эштә калырга тиеш, өйдәгесе өйдә булырга тиеш. Менә бу һәр вакыт ашыгу халәте. Ул нинди нәрсәгә китерә? Нерв киеренкелегенә китерә һәм дә инде психосоматик авыртулар китереп чыгарырга мөмкин. Аның сәбәбе, без бит үзебезгә теге артык күп таләпләр куябыз. Югары таләп куябыз, ә үзебезнең мөмкинчелекләребезне исәпкә алмыйбыз. Менә шуның аркасында килеп чыга төрле нерв киеренкелеге, депрессия дип әйтгәндә, һәм инде төрле психосоматик авыртулар. Шикәр чиренең дә бер сәбәбе булып тора менә бу. Үзеңә артык югары таләп кую. Демәк, ашыгуның сәбәбе дә стресс бит инде, депрессия, һәм инде гел теге ниндидер курку халәте. Бүген соңга калсам, мине эштән кумаслар микән? Шундый халәттә. Әгәр бераз гына тынычланып, сез эшкә дә өлгерәсез, барысына да өлгерәсез. Шамасын табарга иң мөһимдер. Кемдер бәлки безне тыңлап, хәзер ул бер-бергә дә ирешмәгән, ләкин ой ашыгым әле. Кимәле дип уйлыйдыр бәлки. Мен сезгә нәрсә әйтәм, матди халәт дибез бит инде. Без нәрсәдер йортлар төзибез, кыйммәтле мебельләр, матур киемнәр киеп каласы килә. Ансы да дөрес. Теге күңел халәтен, матурлыкны күреп, ул хисләрне үзең белән алып китәсең. Матди байлык ул бөтенесе кала. Шуңа күрә күбрәк сокланырга, маңа ничектер тирәнрәк төшенергә кирәк. Чөнки бит гаиләндә ашатырга кирәк. Ильяс, ул
Төшәсез, еш барган сайын төшәсез. Син әлегә яшел ясың. Мин яшәйм. Бәлки тамашачыларыбыз аңлагандыр, ләкин менә миңа әле ничектер кыйнырак. Кыскасы инде ашыкмыйча һәр мизгелнең, һәр вакытның тәмен тоеп яшәргә кирәк. Кадерен белеп Сез аны яшәргә акчасында эшлисез, мул иттереп эшлисез. Үзегезнең турында да уйларган булмагыз. Солтан апа, бик зур рәхмәт, шундый файдалы, мәгънәле әңгәмәбез булды. Сезнең белән саубуллашып, тапшыруыбызны реклама чыгарылышы дәвам итәр. Аннан соң манзара тапшыру үз эшен дәвам итәр. Кызык та инде бу дөнья. Кызык дөнья сәхфәсе белән безнең студияда хезмәттәшебез Гөлинә Шәймуллина. Сүздән бирәбез. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Календар буенча язга аяк атласак та, якты җете төсләр җитеп бетми. Кояшы да әллә нигә бер чыгып кына синдерә. Без әлеге хәлне үзгәртергә булдык. Шуңа да бүген сезгә башка төрле чәчәкле, гөлле, җылы язны күрсәтербез. Моның өчен безгә башка илләргә юл алырга кирәк булыр. Беренче тукталышыбыз Япония. Биредә яз килүен сакура чәчәкләре символлаштыра. Алар март башында ук чәчәк ата икән. Киләсе тукталышыбыз Кытай, монда марттан алып июль аена кадәр лиана сыман асылмалы агач глициния чәчәк ата. Ачык шәмәхәт өстәге бу хуш исле таҗлар ерактан йөзем агачын хәтерләтә. Гадәттә глицинияларны күпер, арка каркасларына урап үстерәләр. Шул рәвешле парк урамнарны тере бизәкләр белән ямьләндерәләр. Мөмкинлек булса, барышны ташлап Франциянең көньягына яинде Черногориягә очар иде. Бу вакытта шушы илләрдә мимоза чәчәк ата. Әлеге кечкенә кояшчыклар җирле халык өчен яз символы. Шуңа да мартның 1нче атнасында биредә мимоза фестивале оештырыла. Иң зур бәйрәм Франциянең Манделе-Ля-Напуль каласында үткәрелә. Бу шәһәр мимоза башкаласы дип санала. 19нчы гасырда танылган парфюмерлар бирегә килеп мимоза белән кызыксына. Аны күпләп сатып алып, исле майлар ясый башлый.
Ислемай дигәннән бар да индивидуаль кемгәдер назлы, нечкә чәчәк исләре ашаса, икенчеләр татыларын сайлый. Мондайлар өчен Испания менә дигән вариант, чөнки мартта бу ил урамнары бәдәм һәм афлисун агачларының чәчкәләре исенә күмелә. Әле аларны күрмәгәндә әйсен инде тоям шикелле. Бейбритания өчен яз символы зәңгәр кыңгыраулар. Алар мартта Сассекс, Хартфолд, Нортфолд графлыкларында, Бадленд һәм Дивон абатлыкларында пәйда булалар. Бельгиянең Халербос орманы да зәңгәр суйырганга төренә. Елны шунда алыйк. Бүгенге менә шулар иде, дөньяның төрле почмагыннан кызыклы мәгълүматлар җыеп, сезнең белән янә күрешергә сүз бирәм. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Урамда яз, күңелдә яз, хәтта безнең студиябездә дә яз. Татарстан Яңа гасыр каналында манзара тапшыруы. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Исәнмесез, газиз кардәшләр. Һәм мин Илья Шәйхмәтов, сезне кабат күрергә бик шатбыз. Авылым иртәсе сәхифәсендә Кукмара районы Байлангар авылының бүгенгесе һәм үткәне белән танышырбыз. Бездә еш кына телефоннан шылтырату дигән сүзләр турында бәхәсләр булып тора. Чынлап та ничек дип әйтергә? Кайсысы дөрес? Нинди сабын кулланырга? Үзеңә туры килә торган сабынны ничек сайларга? Алинә Юнысова киңәшләре безгә ярдәм итәр. Тел тәмен җуйган моңында җуя. Алда әткәм-әнкәмнең теле сәхифәсе. Шалтырау һәм шылтырау. Кайсысы дөрес? Хәзер үк беләчәкбез. Бездә еш кына телефоннан шылтырату дигән сүзләр турында бәхәсләр булып тора. Чынлап та ничек дип әйтергә? Кайсысы дөрес? Бу сүзләрдә нинди дә булса аерым мөстәкыйль мәгънә юк, чөнки алар аваз ияртеменнән ясалганнар. Шуңа күрә без бит тормышта да авазларны төрлечә ишетәбез. Әйтик, татарлар казларның кычкыруын кыйгак дип ишетәләр. Урыслар га-га-га диләр. Без үрдәкләрне бак-бак дип эндәшәбез. Урыслар кря-кря диләр. Менә шул рәвешле төрлечә ишетәбез. Һәм шуңа күрә шалтырату, шылтырату сүзләре турында да нинди дә булса уртак кагыйдә
юктыр ахыры. Мәсәлән, 60-нчы елларга кадәр шалтырату сүзе киң кулланылышта иде. Безнең күренекле язучыбыз Мөхәммәд ага Мәхдиев үзенең бер чыгышында булай диде. Телефон ныклабрак тыңласаң шылтырый бит ул. Әйдә моннан соң шулай языйк әле. Һәм үзе шулай яза да башлады, һәм аңа иярделәр дә. Ләкин бу нинди дә булса бер кагыйдә түгел. Шуңа күрә кемгә кайсысы ошый, шылтырау дип әйтәме, шалтырау дип әйтәме, минемчә алар тигез хокуклы. Сез тагын нәрсә диярсез? Рәхмәт. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, кунакханәбезгә рәхим итегез. Бездә кунакта Татарстанның ат казанган артистлары Динә һәм Рафаил Латыповлар. Исәнмесез, мөхтәрәм кунакларыбыз. Сезне күрүебезгә чиксез шатбыз. Бездә шулай ук. Кәйфләрегез язгычамы? Язгыча. Минем язгыча, Рафаил син дә шулай. Кыш быел үзе дә язны хәтерләтте. Сезнең дә яз кояшы күңелләрдән китеп тормагандыр бер дәйме? Әйе. Чөнки иҗат кешесенең аның һәр вакыт күңелендә яз, кар яумый да. Олай димә, кай вакыт депрессиягә бирелеп китәсең ул. Ләкин сез һәр вакыт хәрәкәттә, җырда. Әйе, исән булганда елның һәр фасылы бик матур. Нәкъ шулай. Иҗатта нинди яңалыклар бар? Иҗатта инде һәр вакыттагыча яз белән күңел иҗатка тагы да омтылачак инде. Шул язлар килә. Күңелдә дә язлар килә. Иҗатта да шулай язлар. Без бүген психолог белән ашыгу һәм ашыкмау турында сөйләшкән идек. Гомумән ничек яшәү рәвеше турында. Ашыгып яшисезме сез? Менә шундый сорау бирик әле. Кирәк чагында ашыгабыз инде, бик вакыт кысан булганда. Булай нормально? Мин уйлыйм, элегрәк ныграк ашыга идем дип. Дөньяны тотып калырга кирәк дип. Хәзер инде уйлана башладым. Бу дөньядан бер көнне китеп тә барасың, ул синнән дә кала икән. Шуңа күрә бу дөньяда торып калырга ашыкмыйчаграк. Тәмен тыйып, рәхәтен тыйып. Менә бу сүзне тегән гәмәгә беренче куеп буламы? Ләкин артистларның тормышын карап барсаң, социаль челтәрләрдән алар һәр вакыт ашыга кебек, һәр вакыт хәрәкәттә. Каягына өлгермиләр дигәнме? Ничек барсына да өлгерәләр икән дигән сорау да туарга мөмкин. Динә апа, сез бит әле Мәк шәшәге дигән повестьта язасыз. Әйе. Ничек өлгерәсез менә шул сорау? Асы тиңнә белән. Бүтән эш беткәч, бүтән эш йыклап беткәч, төнлә белән инде. Әкендез шуннан да аның өстендә уйланып утыру мөмкин түгел. Син язган вакытта бүтән нәрсәдән азат булырга тиешсең. Синең уең шушы әсәр эшендә генә булырга тиеш, геройларың белән. Әкендез син анда аны эшлисең, моны яздырырга кирәк, тегене эшләргә кирәк, анда барырга кирәк, монда билетларны тикшерергә кирәк, бит. Монда киемгә заказ бирергә кирәк, монда тамашачыны белергә кирәк. Анда ритм кайнап тора. Әле балалар, әле ныклар, әле гаилә. Йортны да карарга кирәк. Йортны да карарга кирәк. Төн инде ул тынлык. Төн сезнеке. Үзең белән үзең каласың. Ял итәргә, кайчан ял итәсез аласыз? Чаңгыда шуып өлгердегезме, Рафаил абый? Юк. Быел булмады әле. Булмады. Карада булмады инде. Шулай. Шул фитнеска баргаладык инде бераз. Киләсе елга димәк сагынып, карны сагынып алайса. Алла дигән майда да кар явып куймаса әле. Бәлки ансы да булыр. Шулай булгач әле кем белә. Булмаса Алла бирсә. Динә апа, менә бу Мәк шәшәгенә әйләнеп кайтыйк әле яңадан. Әлеге повестьне китап итеп бастыру теләге юкмы? Бүген инде ул 600 биткә якын җыелган, без аны бастыра барабыз. Һәм менә ул җәй аенда Алла бирсә басмага бирелеп, көз көне ул безнең концертыбыз белән үрелеп барылачак. Чөнки алда юбилей көтелә. Менә шушы юбилей уңаеннан инде без аны тәкъдим итәбез Алла бирсә укучыларыбызга. Уйламаганда гына тотынылган бер әйбер иде инде ул. Китә, геройларның тормышы ачыла бара. Шулай булгач, концерт белән бергә үрелеп бара торган китапны тәкъдим итеп чәсеп булачак. Димәк, укучыларга бу бик зур бүләк булачак, чөнки алар бит һәрбер бүлеген көтеп алалар. Син дә шулар арасында димәк. Мин күрәм аларны. Сез генә күз йөртеп алганда күрәм. Аның геройлары да катнашачак әле бу кичәдә. Геройлары да хәтта. Алар теләктәшлек белдерделәр үзләре. Алар тормыштан алынган димәк. Тормыштан алынган. Аның төп нигездә тормыштан алынган ул. Әмма ләкин инде ул байытылып бара. Сәнгатьләндереп, анда мин үзем дә инде үстим үземнең әйтергә теләгәннәремне. Әмма ләкин нигездә мин бик тайпылмыйм. Язмышлар барыбер шулай ук бара. Белгәнебезчә, Ярчалы шәһәрендә Болгар радиосы үзенең концертын үткәрәчәк һәм бирдә сез дә катнашачаксыз. Нәрсәләр көтәргә әлеге концерттан? 17 март инде ул.
Шаллы Сарасадикова концертлар залында үтәчәк. Үткәннәр сагындыра дип атала. Шуңа күрә инде программада да күбрәк үткән чордагы җырлар җырланла. Без Рафаэль нәрсә җырларга җыйнабыз әле? Артистлар әйтмешли, сер булып калсын әле ди. Сер түгел инде, ул безнең теге 20 елдан артык элек язылган, элек җырланган җырларыбызны халыкка тәкъдим итәрбез дибез инде. Чөнки ретро җырлар бит инде ничек ретро җырлар. Халыкның күңеленә кирип кала икән, мәҗлесләрдә ул җырлар җырлана икән. Димәк инде алар моны халыкның күңеленә действительно теге кирип калган җырлар. Бәхет алмагач дигән җырыбыз бар. Бәхет алмагач 20 еллык тарихы бар. Баламның баласы 25 еллык тарихы бар. Җырларны без бүген яңадан тамашачыларыбызга тәкъдим итәбез. Баламның баласын әле без җырлый башлаганда безнең аныкларыбыз да юк иде. Хәзер инде ничә буын өсте шул җырларны турында җыр бит инде. Хәзер инде аның тәмен татып җырлый. Безнең әниләр, аларның әниләре тыңлыйлар ул җырны. Ничек сезгә гомумән ярчалы тамашачысы? Яратабыз. Алар анда бит менә килешәсез минем белән. Анда ничектер бүтән аудитория бит анда. Ничектер башкача кабул итәләр. Юк, беләсезме, һәрбер ноктада үзенең энергетикасы бар. Үзенең рәхәтлеге. Һәм һәрбер ноктада тамашачы үзенчә кабул итә. Әмма ләкин сәхнә бүрек. Сәхнә бүрек, каягына булса. Һәм сез шулык. Бездә шулык. Тамашачы менә кайчагында ул синең белән яшни, әйме, кайчагында ул синең белән моңлана. Энергетика барыбер сәхнә белән зал арасында бер рәхәтлек. Менә шулай, мин шундый фикердә. Килешәсезме, Рафаэль абый? Килешәдер. Әйдәгез инде әңгәмәбез ахырында әлеге концертка тамашачыларыбызны бөтен ярчалы халкын дәшеп калдык. Чакырык әле, чөнки бик тә бай программа булачак. Анда бүгенге яшьләр дә катнаша, безнең чир буында катнаша. Һәм нәрсәсе кызыклы, менә бүгенге яшьләр дә үткән чир буын җырчыларының җырларын яңартып җырлый башлалар. Бу бит тур. Хәзер модага кирип китте шулай. Хәзер модага кирде, килсеннәр, бергәләшеп, үткәннәрдән бүгенгегә, бүгенгедән үткәннәрдә калыйк. Мин шундый фикердә. Бергәләп утырыйк. Бергәләп. Тагын бер кат. Инде менә кайчан дип әйттеләр әле дип утыручыларга, тамашачыларыбызга. Ничәнче март әле ул? 7 март. Сарасадикова концертлар залы. Шаллы каласы, ярчалы тамашачылары барыгызны да чакырабыз. Килегез. Бездә кунакта Татарстанның атказанган артистлары Динә һәм Рафаэль Латыповлар булдылар. Алар белән саубуллашып, тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Бүген 5 март көнне, әгәр исән булса, опера театры йолдызы Рәйсә Сәлман кызы Нуриевага 80 яшь тулган булыр иде. Актерлар йортында аны искә алу чарасы булды. Бирдә безнең хәбәрчебез дә катнашты. Сәлимҗанов исемендәге актерлар йортында опера театры йолдызы Рәйсә Сәлман кызы Нуриеваны искә алдылар. Бүген 5 мартта ул үзенең 80 яшьлек юбилеен билгеләп үтәр иде. Мессо-сопрано партияләрендә чыгыш ясаучы йолдызыбыз тумышы белән Үзбәкстаннан. Хезмәт юлын Ташкенттагы Алишер Наваи исемендәге опера һәм балет театрында башлый. Соңыннан аны Казанга Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрына чакырып алалар. Ә шуннан эшлекле, уңышлы еллар башлана. Дистәләрчә спектакльләрдә төп партияләрне башкара ул. Рәшит Гыйбадуллинның Җиһангирында Миңниса, Бату Мулюковның Кара йөзләрендә Хәмидә, Нәҗип Җиһановның Җәлилендә Хаят, Рәйсә Сәлмановны тавышына ия була. Бу фотосурәтләр шул чор мизгелләрен саклаган. Алардан Рәйсә Нуриеваның холкын укып була. Гастрольләрендәге маршрут карталары безнең уйларыбызның хаклыгын испат итә. Әлеге шәхеснең көчле рухлы, тырыш, сабыр булуын күрсәтә. Она была больше 20 лет солисткой оперного театра. Әнием Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрына 20 елдан артык хезмәт итә. Аның гастрольләре, спектакльләреннән истәлекле фотолар, документлар шактый күп сакланылган. Шуларның берникадәр өлешен биредә тәкъдим итәргә булдык. Әнинең бакый дөньяга китүенә дә шактый. Быел 21 ел булачак. Әмма ул күңелебездә һаман да исән. Аны һәр чак яхшы, җылы сүзләр белән искә алалар. Мин моны аның шиксез юмарт, киң күңелле булганлыгыннан күрәм. Иске алу чарасында филармонияның джаз оркестры җитәкчесе профессор Лидия Әхмәтова да бар иде. Ул Рәйсә Нуриеваның яратып җырлаган әсәрләрен башкарды. Үзенең беренче укытучысы турындагы истәлекләре белән уртаклашты. Авылдан килгәч, музыка калетенә, музыка училищесына укырга кердем. Һәм мине безнең завкафедра Клавдия Захаровна Щербина иде ул вакытны. Мине укырга бирде Рәйсә Сәлмановна Нуриевага.
ул миңа әни кебек булды. Без бит инде үзегез беләсез, авыл балалары сагынабыз әниләрне, ул менә минем әнием кебек булды. Һәм һәр вакытта ягымлы, матур, искиткеч шундый тырышчан, һәм искиткеч шундый талантлы, һәм искиткеч ул шибәр, мөлаем. Менә Рәйсә Сальмановна бик яратабыз иде без. Шуңа күрә менә ул күңелемдә бүген дә әнием кебек, ул андый кешене онытып булмый. Андый кешене чыннан да онытып булмый. Рәйсә Нуриеваның тормыш иптәше Рудольф Субботин хатынын югалткач агачны уеп сыннар ясый башлый. Барысы да сагыштан ди ул. Беренче эшендә Рәйсә Сальмановнаны сүрәтләргә тырыша. Иске алу кичәсендә бу һәм башка эшләре тәкъдим ителгән иде. Мин музыка училищесына 90-нчы елларда укырга кердем. Ул вакытта Рәйсә Сальмановна азрак укыта иде. Һәр дәрес үзенә күрә бер бәйрәм. Аның тавышы, тормышка карашына әле дә сокланам, хөрмәт итәм. Әлеге концерт аның рухына дуга булып ирешсен иде. Ауыл миртәсе сәхифәсе безне бүген Кукмара районының Байлангар авылына дөшә. Авыл Казан ханлыгы чорыннан билгеле. 1530-1540 елларда Бой Тәвәккәл исемле кеше тарафыннан нигезләнгән. Тарихи чыганакларда беренче тапкыр 1678 елдан искә алына. Авылның үткәне һәм бүгенгесе киләсе видеоязмада. Байлангар, Татарстан Республикасының Кукмара районындагы татар авылы. Зур, киң урамнарга бай җирлек. Авылга Казан ханлыгы чорында нигез салынган. Бу урында элек кар урман, ягъни кара урман булган. Күрше иске йорт авылыннан 3 бай малае килеп, агачларны кискәннәр, шунда йортлар төзегәннәр. Алар хөрмәтенә авылга бай угланнар исеме бирелә. Тора бара авыл Байлангар дип атала башлый. Бүген биредә 220 хуҗалык бар, 712 кеше гомер итә. Яшьләр өчендә, өлкәннәр өчендә чаралар үткәрелеп тора. Нинди генә чара үткәрелсә дә авылыбызда ул җирлек башлыгыбыз белән киңәшеп, ветераннар оешмасы, урта мәктәп коллективы, балалар бакчасы катнашында балалар, яшьләр, өлкәннәр белән бергә уздырыла. Шул рәвешле гырыф-гадәт йолаларыбыз буыннан буынга тапшырыла. Байлангар авылында элек-электән тырыш, һөнәрле халык яши. Итек басу, тимерчелек, мич чыгару, балта остасы һөнәрләре алга киткән. Хатын-кызлар исә шигү, тегү, бәйләү һәм башка кул эшләрен башкаралар. Шуны да әйтергә кирәк, Байлангарның тарихын андагы мәктәптән башка күз аллап булмый. Биредә туган як тарихын чагылдырган музей урнашкан. Бер гасырлык тарихны күп еллар мәктәп җитәкчелеге, укытучылар һәм укучылар бергәләп барлыйлар. Авылның бәйрәмнәренә, гырыф-гадәтләренә тукталсак, алар шактый. Әдәм баласына матди байлык кына түгел, рухи язык та бик кирәк. Без мәдәният хезмәткәрләре моны әле күптән түгел генә үткән Тасыр теленең 100, биек җиңүнең 75 еллыгы уңаена үткәрелгән урам бәйрәме көннәрендә дә бик ачык күрдек. Әлеге очрашулар мәдәниятебезне, йолаларыбызны саклауга өнди. Авылда төрле түгәрәкләр эшли, калфаклар, милли бизәкләр белән яулыклар чигәләр, яшь буынга дини тәрбия бирүгә юнәлтелгән чаралар да оештырыла. Шуларның берсе кич утыру. Ак яулыклы әбиләребез дә, яшьләребез дә килде. Монда уеннар да уйналды, җырлар да җырланды, биюләр дә биеделәр. Иң башта булар шушы кичке уенда, монда урамда тулы халык име. Алар аптырап та киттеләр инде, мондай нәрсә күреш дип уйламаганнар. Булар басып, әйбәтләп, бисмиллаһ әйтеп укып җибәрделәр. Яшьләрне чакырып, безнең мәдәният йортыбызга аларны өйрәтеп име, алар сөлгеләр шиктеләр, ияннары инде үзләренең яулыкларын шиктеләр, шулай ияннары калфак. Шигеп, менә шуның хәтле үзләре алга таба балаларыбызга ныклара өйрәтербез әле дип, менә алар безгә рәхмәт әйттеләр. Байлангар авылы үзенең көрәшчеләре белән дә дан тота. Бүгенге көндә дә авылыбызда Россия чемпионнары, Татарстан чемпионнары яши. Мәктәбебездә инде милли көрәш түгәрәге эшли. Үзебезнең авыл егете, Россия чемпионы, Россия состав командасында Гимайтдинов Илсур Илдусович кул астында 20 дистәдән артык бала шагыйрьләрне, алар арасында Россия чемпионнары бар, Татарстан чемпионнары бар. Һәрбер ярышларда катнашалар, уңышлыга ирешәләр. Халыкка ул теләгән хикмәтне табып бирә алсак, менә без мәдәният өлкәсендә эшләүчеләрнең иң зур казанышы шушы була инде. Һәр кешегә үзенең төбәге, аның табигаты, кешеләре якын.
Туган жер, туган нигездән, туган авылдан башлана. Вакытны ашыктырмыйча гына матурлыкны, гүзәллекне күреп калыйк. Без инде тамашачыларыбызга да шушы гүзәллекне күрергә тәкъдим итәбез. Моның өчен безнең махсус сәхифәбез дә бар. Манзара тапшыру үз эшен дәвам итә. Габдулла Кәрәев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театры безнең җыр иҗат лабораториясын тәкъдим итә. Бездә кунакта әлеге проектның музыкаль җитәкчесе Татарстан һәм Россиянең композиторлар берлеге әгъзасы Ильяс Камал һәм шагыйрә Гөлназ Газизова. Исәнмесез? Хош киләсез. Хәйрле кунакларыбыз. Әлеге проект турында тулырак сөйләп китсәгез иде. Ильяс, сезгә дә инде бу сорау, нидән гыйбарәт әлеге проект? Бу проектның инициаторы булды Гүзәл Сәгитова, Калип яшьләр җыйны хәрәкәтенең җитәкчесе инде. Һәм Калиф театрында башлап җибәрделәр. Ул булды узган елның җәендә инде. Июнь айлары булды бугай. Янда сайлау этаплары барды. Сайлау этаплары булды, анда шундый ачык тыңлаулар булды, җырларын башкардылар. Аңа кадәр командаларга бүленү булды. Ул командага керәде бер шагыйрь, бер композитор һәм бер җырчы. Шундый төркемнәр тупланды да, алар бергәләшеп иҗат иттеләр. Аралашып, әлбәттә, теге заказга язган җыр шикелле түгел ул. Шуңа күрә ул шундый җанлы, табигый, шул эш иҗат кешесенә дә бик туры килә торган җырлар туды. Шулай иттереп Гөлназ, сез дә катнаштыгыз әлеге иҗади лабораторияда. Килгәнебезчә. Ничә шигырь яздыгыз, нинди группаларда эшләдегез, яисә бер генә төркемгә бүленеп, бер генә төркемдә эшләргә туры килдеме? Проектның нәкъ менә асылы безнең үзебезгә сайлау мөмкинлеге бирелмәде һәм бу бик кызыклы иде. Җирәбә булды һәм җирәбә нәтиҗәсе буенча группалар бүленде. Бер композитор, бер режиссер, башкаручы һәм инде бер шагыйрь. Һәм сезгә шулай берләшергә туры килде. Безгә шулай берләшергә туры килде һәм бу бик дулкынландыргыч иде, чөнки бик мәртәбәле җырчылар да, бик мәртәбәле композиторлар да, без шагыйрьләр арасында да төрле без бар. Яңа гына башлап яза башлаганнар да инде үзенең дәрәҗәләре булган шагыйрьләр. Бу чынлап та бик авыр, чөнки кайбер шагыйрәләр, композиторлар белән ничектер иҗат дулкыннары белән туры килмәскә дә мөмкин. Стиль буенча ничектер. Анарсын бит әле бүтән нәрсә бар. Менә безнең хәзер бик тә бу тенденция бар. Бар җырлар яза торган гына шагыйрьләр. Бар гомумән бик күп шигырьләр, бик күп китаплар чыгарып та бер җыр язмаган шагыйрьләр. Үземнән әйтә алам, җыр язу бик авыр икән ул. Чөнки җырның аның теле гади дә булырга тиеш, ләкин шул ук вакытта синең әйтәсе килгән сүзең, фикерең күңел кешенең күңеленә, тыңлаучының күңеленә кирип калырга тиеш. Һәм инде бу җыр конкрет башкаручы башкара бит. Бүтән кеше дә, мәсәлән, джаз башкара алмый бит, бүтән кеше дә опера җырламый. Безгә нәкъ менә шушы төркемдәге җырчыга язарга кирәк иде шушы конкрет җырны. Һәм бу бик кызыклы иде. Ике җыр туды, чөнки җирәбә ике тапкыр булды һәм ике группа булды. Бу да бик дөрес, бик уңышлы килеп чыкты, чөнки менә сез әйткәнчә, шагыйрьнең бит дулкыны килеп бетмәскә мөмкин композитор белән. Анда инде ике төркем, ике җыр һәм менә шул ике җырның берсе гала концертка үтеп, финалга үтеп дип әйтик инде. Сез кемнәр белән эшләдегез?
Бірінші жер мына финалға өткен жер композитор Резида Гарипова болды. Ол Кәрим Тинчурин театрында режиссер. Ол профессионал композитор түгел. Шуның белән дә кызыклы иде. Башкаручы Сөмбел Сиддикова. Хәзер инде ул Кыямова. Икенче жер кызганычка каршы үтмәде финалга. Ләкин анда да безнең бик көчле состав иде. Алина Шәрбҗанова, Илдар Камалов. Һәм инде минем белүемчә бөтен җырларда барыбер яздырылачак һәм мин бу җырны бик көтәм. Чөнки ул нәкъ менә безнең буыннар алмашу турында иде. Безгә бары вакыт җитмәде. Аны эшләп беткән. Ильяс, сез әлеге проектның дирижеры дип әйттегез. Димәк, һәрбер әсәр, һәрбер иҗат әсәре оркестр белән башкарылачак. Әлбәттә. Менә 14 апрель көнне, Алла берсә, Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә безнең җыр проектының гала концерты узачак. Һәм шунда бөтен финалга үткән җырлар тел башкаруда булачак, тел оркестры белән. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының оркестры башкаруында җанлы концерт формасында узачак. Гала концертка җырларны сайлаганда нинди таләпләр куелды? Алар нинди таләпләргә җавап бирергә тиешләр иде? Гала концертка җырларын без сайламадык, аларны жюри сайлады. Анда алар нәрсәгә игътибар иткәннәр икән, менә мәсәлән, бер төшеп калды дисез. Менә шунсы кызык та, анда бик күп төрле фикер иткән иҗат әһелләре булды. Алар арасында төрле нәрсәгә карадылар. Төрле нәрсәгә карадылар. Шагыйрьләр дә, композиторлар, җырчылар булды анда. Һәрберсенең үз карашы. Һәм аларның бүленеше юк иде. Бер кеше сүз өчен генә җаваплы, бер кеше музыка өчен. Алар гомумән җырны бер продукт буларак. Шушы тандем ничек оешкан икән карыйлар инде, караймы? Анда инде төрле хәлләр булды, җырчыларның ашыгып йөрүләре дә булды. Ул да бик тәэсир иткәндер дип уйлыйм. Бик көчле җырлар булды. Теге барыбер конкурс булгач, нәрсәдер үтә, нәрсәдер үтми. Шулай да җырларның күбесе бик лаеклы. Хәтта үтмәгәннәре дә. Эштәлеккә килгәндә. Эштәлек нинди булырга тиеш иде Гөлназ? Нинди таләпләр куйдылар шагыйрьләр алдында? Безгә гомумән бернинди шикләүләр дә, таләпләр дә куймадылар. Менә шуны. Нәрсә турында телисез димәк әзер. Һәм менә Резида Гарипова белән язган очракта, ул миңа язды төнле, мин инде йокларга яткан идем. Без уештык, сөйләштек тә, көйдә юк, җырда юк, башлап җибәреп булмый. Һәм ул миңа бер җыр җибәрә, менә шушыңа охшаш берәр нәрсә язасым килә ди ул. Һәм бу гап-гади нәрсәләр турында иде. Балачак, әни ясаган чәй, әнинең башыңа ки дип әйтүе. Менә шушы гап-гади әни мәхәббәте, туган якка мәхәббәт дип әйтсәк бик пафослы яңгырар инде, ләкин менә шушы гап-гади. Һәркемгә якын тема дисәң инде. Икенче очракта нәкъ менә композитор тәкъдим итте. Минем ди Әлфия апалар, Илһам абыйлар тавышын кушып, менә бу нарылмашу турында җыр язасым килә диде ул. Һәм ул җыр менә бер төн эчендә туды. Резида Гарипова белән язган очракта без җырны берничә тапкыр үзгәрттек. Без анда фольклор керттек бераз гына. Нәкъ менә күңелгә якын булсын өчен, табигый булсын өчен. Бу җыр кайдадыр бар дигән фикер дә тусын өчен, чөнки халык җырлары алар бит нәкъ менә без белгән мотивлар, без белгән сүзләр белән, һәм инде безнең дә анда ул әли-бәли фольклор кереп китте, һәм ул бик якын булды. Инде менә жюрига килгәндә, жюрида ул ниндидер шикләүләр белән карамады. Анда безнең җырларны халыкка җиткерүче шулык музыкаль редакторлар бар иде радиодан. Шагыйрьләр, композиторлар, гомере буе менә шушы культура өлкәсендә, мәдәният өлкәсендә эшләгән кешеләр бар иде. Һәм шуның белән җыр кызыклы да булды. Менә шушы бәя бирү. Башта инде без иҗат кешеләре буларак, нигә безгә бәя бирергә, ул бит иҗат дип бераз гына андый сүзләр булды. Ничек күрәм, ничек сизәм, шулай язам диләр иҗат кешеләре. Шушы жюри әгъзаларының никадәр мәртәбәле булулары һәм аларның күп булуы. Жюри чынлап та күп иде. Һәм чынлап та бәя бирелде. Һәм Ильяс, максатка ирешелдеме? Ничек уйлыйсыз? Тулай максатка ирешкәнне, ирешмәгәнне инде тамашачылар концертны карап күрәчәк. Менә шуннан соң инде бәлки кабат очрашып сөйләшеп алырбыз. Инде сезгә уңышлар гына теләп калабыз. Монда инде күрергә кирәк, сизәргә кирәк, тойырга кирәк. Нәкъ шулай. Рәхмәт, бик зур, бик кызыклы, кирәкле проект эшлисез. Сезгә бик рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр.
Бізде қонақта Ғабдулла Кариев исемдегі еш Татар дәулет тамашашы театры ұйыштырған біздің жыр фестивалі ұйыштырушылары Ильяс Камал белән Гүлназ Газизова булдылар. Тапшырубыз үз өчен алга таба дәвам итә. Соңгы вакытта кир сабыны бик популяр. Элек-электән бу сабын бактерияларны бетерүче буларак кулланылган. Чыннан да кир сабыны бактерияларны бик әйбәт бетерә. Шуңа күрә дә үткән гасырда аны йорт хайваннарын юганда кулланганнар. Ә менә кеше өчен бактерияларны бетерә торган сабын белән еш юыну файдага түгел икән. Бүген нинди генә көнкүреш товарлары сатылмый. Кир юу порошогының да ничә түрі бар. Шуңа да карамастан гади хуҗалык һәм дигез сабыны актуальлеген югалтмый. Моның сыры нидә соң? Хуҗалык сабынының халык телендә аны кир сабыны диләр, җитештерелә башлаганнан бирле составы үзгәрмәгән. Кислоталы кушылмаларның югары концентрациясе юучы матдәнең төп аермасы булып тора. Май кислоталарының күләме гадәттә сабынның тышчасында билгеләнә. Хуҗалык сабыны нигездә кир юу, төрле өстлекләрне чистарту өчен кулланыла. Кайбер авырулар белән көрәштә дә ул шактый ук нәтиҗәле. Әмма кулланганда еш кына аллергия китереп чыгарырга, тире япмасын киптерергә мөмкин. Кайын дигете дәвалау үзлекләре булган уникаль продукт. Шуңа күрә аны күбрәк медицина, матурлык өлкәсендә кулланалар. Дигет сабыны акне, псориаз, тән тиресе авырулары булганда ярдәм итә. Нинди сабынны алырга дигән сорауга төгәл җавап биреп булмый. Аларның һәр кайсы үзенчә яхшы. Шуңа күрә туры килә торган сабынны сайлау аны ни өчен куллануыгызга бәйле булачак. Шулай итеп, гигиена һәм дәвалау, авыруларны профилактикалау өчен дигет сабыны яхшырак туры килә. Кир сабыны исә хуҗалык эшләрендә бик нык ярдәм итә. Әйдәгез әле тапшырыбызга нәтиҗә ясыйк. Инде тормышның һәрбер мизгеленең кадерен тоеп, белеп яшик мөхтәрәм тамашачылар. Без инде үзебез дә шул теләктә калабыз. Исән-имин күрешкәнгә кадәр сау булыгыз.